Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба бер темалар турында кыскача. Огниво балалар иҗат үзәгендә беренче капиталь ремонт. Монда нәрсәләр үзгәрәчәк? Театрда бөкем. Чаллы татар драма театры тамашачыларга чираттагы премьераны тәкъдим итә. Төзүчеләр тагын бер социаль әһәмиятле объектны яңарталар. Бу Огниво балалар иҗат үзәге. Бинада бер тапкырда реконструкция булмаган. Төзелеш эшләренең барышын Чаллы мэры бәяләде. Аның белән объектта безнең төшерү төркемендә булды. Огниво балалар иҗат үзәге 40 еллык чикне узган. Бу монда үткәрелүче беренче капиталь ремонт. Төзүчеләр әйтүенчә, бина кардиналь рәвештә үзгәрәчәк. Бирдә бар нәрсәдә диярлек яңартуга мохтаҗ. Состояние было, скажем так, полуплачевное. Проводка вся алюминий, старая, уже пора было менять. Меняемся все на новое, на медь. Делается все тщательно. Бинада инженерлык шелтәрләрен сүтү, яңарту буенча эшләр алып барыла. Атап әйткәндә, кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү, су чистарту һәм башка күп нәрсәләр. Сейчас вот мы стоим в актовом зале, где тоже провелся капитальный ремонт. Новшество – это дымоудаление. Его до этого не было, то есть система дымоудаления добавилась в актовом зале. Төзүчеләр бинаның ичке бизәлешен башкаралар, стеналарны штукатурлыйлар һәм буйлар. Ишекләр һәм тәрәзәләр инде яңартылган. Огниво балалар иҗат үзәге хезмәткәрләре парковка урыннары саны артуга да шат. Элек бирдә машина кую урыннары җитмәгән. Бу биргә балаларын йөртүче әти-әниләргә проблемалар тудырган. Но вот в данный момент уже эта проблема тоже будет решена, когда родители смогут подъехать, безопасно высадить детей, когда проходят конкурсы у нас региональные, наши городские, тоже очень много транспорта, автобусов. И, конечно, вот вопрос безопасности, он всегда стоял очень остро. Бина тулысынча яңартылачак тикәле сораулар бар дип билгеләп үтте Чаллы мэры Наил Махдиев. Есть вопросы, требующие дополнительного финансирования. Но на то и мэр города, чтобы эти трудные вопросы решать и находить финансовые ресурсы. Речь идет о новой современной мебели, которая в смету не вошла. Есть вопросы по одежде сцены. Балалар иҗат үзәгендә 750-дән артык тәрбияләнүче шөгыльләнә. Яңартылган бинада алар сентябрь айында ук шөгыльләнә алачак. 30 августта Огнивоны тантаналы шартларда ачу планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүген Чаллы дәүләт педагогика университетында мәгариф, чынбарлык һәм перспективалар дигән халыкара форум башланды. Ул 2 көн дәвам итәчәк. Җыен Россиянең 33 төбәге һәм 8 чит илдән 1000-нән артык катнашучыны берләштерә. Педагоглар үз тәҗрибәләре белән уртаклаша, яңа алымнар өйрәнә. Толырак алдагы материалда. Форум башланыр алдыннан традиция буенча күргәзмә уза. Анда катнашучылар үз тәҗрибәләре белән уртаклаша. Индустриаль педагогика колледжы хезмәткәрләре 4 проект әзерләгән. Алар барысы да педагог кадрлар дефициты проблемасын чишүгә юнәлдерелгән. Следует отдельно отметить наш проект «Педагогический отряд». Он направлен на работу с психолого-педагогическими классами. Чаллы дәүләт педагогика университеты яңа проектларны Чаллыда гына гамәлгә ашырып калмый. Уку йорты Төркменстан, Алжир кебек илләрдә рус телен һәм мәдәниятен өйрәнү үзәкләре ачты. Сегодня на этом форуме мы хотели бы рассмотреть вопросы работы наших 3 центров изучения русского языка и культуры, которые уже работают. Нам очень приятно, что с каждым годом наше сотрудничество с НГПУ становится более продуктивным. Палестина вәкилләре дә хезмәттәшлеккә әзер булуларын хәбәр итте. В Палестине сейчас не осталось вузов. Все институты разрушены, все университеты разрушены. Я надеюсь, что мы сможем сюда студентов привести и в вашем городе, чтобы они учились, получили образование. Халыкара форум традиции буенча төрле форматта үтәчәк. Сегодня мы внедрили в образовательный процесс ядро педагогического образования. Это единая программа подготовки будущих учителей. И Набережно-Челнинский государственный педагогический университет делает акцент также на цифровые контенты в системе образования. Форумның 2нче көнендә Мәскәү педагогика университеты проекты стратегик сессия утырышы узачак. Алар математика һәм чит илләр укытучыларын әзерләү буенча үз проектларын тәкъдим итәчәк. У нас стратегическая сессия проходит в течение года. Каждый раз это новая проблематика. И в этот раз мы выбрали иностранные языки и математику, потому что это те специальности, по которым есть дефицит.
Моннан тыш бирде әтен иләр ішінде семинар үтәшәк, онда цифрлы куркынычсызлык һәм кеше яшьтәге мәктәп балаларын тәрбияләү үзенчәлекләре турындагы мәсьәләләр каралачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Туктарга һәм уйланырга вакыт. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театры труппасы премьера әзерли. Актерлар Илгиз Зәйниевның бөке спектаклен күрсәтәчәк. Тулырак алдагы материалда. Хәерче таксида жүрмию. Мені шушы хәлдә автобусга утыртыр идеңме? Болай да машинада кичкәлгә утырып барам. Соң шул чаклы зур курсак белән өйдә генә утырмыйсың дип пычагыма дип жолга чыктыңса. Бу спектакль сюжетының гадәти булмаган үсеше белән 6 сәгатькә транспорт бөгесендә калган гади кешеләр турында. Мәсәлән, Җәмилә ролендагы Зөлфия Галиуллина бала тудыру йортына барганда бөкегә эләгә, чөнки ул шәһәр хастаханәсендә генә акыллы балалар туа дип саный. Бөкегә эләккәч, алар 12 сәгать утыралар, ул түзми һәм инде бөкедә бала таба. Һәм инде минем персонаж үзенең уйларыннан минемчә кире кайта, чөнки иң мөһиме баланың тууы, сау-сәламәт булуы, кайда тууы инде ул мөһим түгел. Менә минем персонаж инде шул бөкедә үзенчә ниндидер ачышлар ясый. Вакыйгалар шундый хәлгә җиткерелгән ки, хәтта сыр исемле эт 6 сәгатьлек машиналар бөкесендә утырып фәлсәфә итә башлый. Телефонны да тот, мин ничек кайтып күренергә инде? Проблема. Юл хәле аларны тормышта мөһим карарлар кабул итәр өчен махсус туктата кебек. Тормышта да бөке була. Һәрбер кеше бит инде каядыр барга омтыла, туктап уйлау юк безнең тормышта. Шуңа күрә кеше әз генә туктап уйласын иде тормышы турында, гомумән инде яшәеше турында. Шундый проблемалар хәзерге заманда бик күп безнең тормышта. Былай без инде аны комедия ягыннан кешегә җайларга итеп кертергә тырышырбыз инде. Бөке спектакле бу сезонның 6-нчы премьерасы дип белдерде Татар драма театрының сәнгать җитәкчесе. Моннан тыш Олег Кинчәгулов киләсе сезонга планнары турында сөйләде. Мәсәлән, театр хәлбуки проектын алга таба эшләргә һәм киңәйтергә планлаштыра. Салих Сайдашев спектакльне төп рольне уйнаган артист, ул Салих Сайдашевның ерак туганы. Бу үзенә күрә тагын Салих Сайдашевның персонажын ачыкларга яңа мөмкинлекләр бирә. Һәм хәлбуки буенча сөйли башладым бит инде. Без Әхсән Фатхетдинов турында эшләячәкбез һәм Әлфия Авзалова. Шулай ук татар эстрадасы рәссамнарын һәм легендаларын ачу өстендә эш планлаштырыла. Коллективның киләсе елга җиңүнең 80 еллыгы хөрмәтенә дә бик зур планнары бар. Труппа Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен без 41-нче ел баллары әсәре буенча спектакль әзерләячәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Күңел радиосы. Йорчаллы. 92.6 FM. Центр занятости населения приглашает 23 мая на ярмарку вакансий «Молодежный центр НУР-102». Начало в 10 часов. ОАО «РИАД» требуется мастер на производство, слесарь по ремонту и обслуживанию оборудования, рихтовщик, оператор производства формовочного полиуретана и пенополиуретана, кровельщик. Телефон 52 56 06.